Татарстанның Күкмара районы Вахит авылында Миннебай һәм Миннегөлләрнең гаиләсендә 3нче балалары булып, гөрләп, җырлап, ишле гаиләне хәрәкәткә китереп, абыйлары Камил һәм Рафиктан соң беренче кызлары булып туа Миннекаева Рәзилә Миннебай кызы. Әтиебез Миннебайның әтисе безнең дәү әтиебез Миннекәй бик ярата Рәзиләне. Мендәр астыннан конфетлар биреп тора. Җылап, җырларга яраткан Рәзиләне күтәреп кенә йөртәләр, яратып, иркәләп. Бик эшчән, сабыр, чисталыкка, пөхтәлеккә тәтәбез Тәскирәдән өйрәнеп, әниебез Миннегөл һәм әтиебез Миннебайның барлык булганлыкларыннан үрнәк алып, гел булышып, яхшы укып, шатланып, мәктәпне тәмамлый, клубка завклуб булып эшкә урнаша безнең сестричка Рәзилә. Шунда эшләгәндә үзенең тормыш иптәшен очрата. Безнең Ришат җизни була ул. Сестричкабыз Рәзилә Миннебай кызы җизенең туган көненә, гаиләләренең, тормышының туган көненә, тормышларына багышлап, кечкенә генә тарихи хикәя котлау язды. Мин Күкмара районының Вахит авылында Миннекаев Миннебай Миннекәй улы һәм Миннекаева Миннегөл Әгләмҗан кызы гаиләсендә Камил һәм Рафик абыйларымнан соң 3нче бала булып туганмын 1957 елның 10 июлендә. Миннекәй бабаебызның сеңлесе Гөлбикәнең кызы Миннур апаебыз Рәзилә исеме кушарга кирәк дигән. Ул исем гаиләдә барысына да бик ошаган һәм миңа шул исемне биргәннәр. Иң зур рәхмәтем әниемә Миннегөлгә, әтиемә Миннебайга, бу якты дөньяга тудырганнары һәм үз үрнәкләре белән яхшы кеше итеп үстергәннәре өчен. Мин бик елак булганмын. Рәзилә кызыбыз җырчы булыр инде дип, әтием мине төннәр буе кулында күтәреп йөргән. Әнием сөйли иде. Рәхмәтләрем шиксез сезгә, иң кадерле кешеләрем, әнием Миннегөлгә һәм әтием Миннебайга. Шушы ук Күкмара районының Вахит авылында Фәхретдинов Шәрифулла Фәхретдин улы һәм Фәхретдинова Мәрьямбикә Закир кызы гаиләсендә 1952 елның 9 январында 3нче бала булып ир бала туа. Аңа исемне дә әнисе үзе таба. Зәйтүн апай, Ришат исемле кеше буламы ул дип сораган әнисе Шәрифулланың апасыннан. Ул вакытта авылда бер егеткә кушкан булалар инде ул исемне. Зәйтүн апай шуны әйтеп күрсәтә. Һәм яңа туган бу ир балага Ришат дип исем бирәләр. Ришат ишле гаиләдә яратуда үсә. Кара ипи чәйнәп марлага төреп, имезлек бирәләр, манный ашаталар. Көчле, акыллы, матур, юмарт, эшчән, әти-әнисенә ярдәмчел булып үсә егет. Аның артыннан бер артлы сеңлесе Расиха, энеләре Рафил, Рифкат, Максут, сеңелләре Рахилә һәм Флюра туалар. Гаилә ишәйгән саен акча да күп кирәк. Нәнә белән әттәгә ярдәм итәм дип, Ришат эшкә керешә. Электричка белән Казанга барып, йомырка, редиска сата. Үзе әле 6нчы класс укучысы. Сатарга алып барасы әйберләрендә үзе кичтән тутырып әзерләп куя. Агач чемоданнарга йомыркаларны кәгазьгә төреп тутыра, ватылмасын өчен. Кичкенә генә мотоциклы була. 2 чемоданны мотоциклның 2 руленә асып куям. Редискалар аркада рюкзакта. Шулай итеп Шәмәрдәнгә менәм дә, мотоциклны шунда калдырып, чемоданнарны алып, электричкага утырып, Казанга барам, дип үзе сөйли. Авыл йомыркасы дип бик яратып алалар. Редиска да үзләре үстергән. Сатылган акчасын тиененә кадәр нәнәгә алып кайтып бирәм. Нәнә бик сөенә, рәхмәт улым дип ярата. Атна саен шулай. Йомыркасы бер баруында бер чемоданы ватыла. Инде монысын ташлармын дип уйлый. Бер хатын килеп целлофанга, пакетка тутырып ала. Ришат аны бушка биреп җибәрә. Ул хатын бик рәхмәтләр әйтә, яхшы теләкләр тели. Йомырканы авылдагы кешеләрдән
үй борынча йөреп сатып ала. Җәйге каникулларда Кизнерга поезд вагоннары бушатырга йөри. Күмере дә, башка әйберләр дә, авыр грузлар бушата. Шөмрәйнең Зиннур абый белән Зәмзәмия апайларда тора. Ул вакытта бик күп акча эшләп алып кайта Ришат. Зиннур абыйларга да гел күчтәнәчләр алып керә. Улым, үзеңә киемнәр ал инде дип, бер өлеш акчасын Ришатның үзенә дә бирә. Рәхмәт инде сиңа. Моның кадәр акча күргәнем булмаган иде, улым дип мактый нәнәсе. Мәктәпне тәмамлап, Яный да училищеда укый. Күкмарада автошколада укып, шоферлыкка права ала. Училищедан да бик күп профессияларга правалар алып чыга. Һәм авылда 2 ел комбайнда эшли. Аннан соң 2 ел армия сафларында хезмәт итә. Мәскәүдә. Ул армиядан кайтканда абыйсы Нурислам машинада эшли, авылларга ипи ташый. Бергәләп сөйләшеп утыралар да Себергә китәргә уйлыйлар. Магаданга барып җитәләр һәм пивзаводка эшкә керәләр. Анда Пивек шәһәренә бару өчен вызов көтәләр. Себергә Чукоткага пропуск белән генә кертергә була. Пропуск алгач, Бараниха поселогына автобуска шоферлар кирәк дигәч, алар риза булалар. Һәм Бараниха поселогына барып урнашалар. Общежитиедә торалар. Чиратлашып, бер сутка автобуста, бер сутка кранда эшлиләр. 3 ел тырышып эшләп, бераз акча туплагач, авылга ялга кайталар. Мәскәүдән Жигули машинасы сатып алалар. Машина Фахретдиновларга килеп туктагач, бөтен авыл халкы машина карарга җыела. Чөнки бу авылда беренче машина була. Минем авыл клубында эшләгән чагым 1975 елның 8 маенда клуб янында сугыш ветераннарына һәйкәл ачтык. Исән калган ветераннарны җыеп клубта концерт куйдык һәм библиотека ягында мул итеп табын әзерләп ветераннарны сыйладык. Барысы да бик сөенделәр. Канәгать булып, рәхмәтләрен әйтеп таралыштылар. Ак костюм чалбардан клубка 2 егет килеп керде. Бар халык тын калып аларны күзәтте. Берсенең кулында фотоаппарат, икенчесенең кулында гармон. Бу Чукоткадан ялга кайткан егетләр Фахретдинов Нурислам һәм Ришат иде. Алар бәйрәмгә ямь өстәделәр. Ришат сыздырып гармонда уйнады. Ветераннарның күңелен күреп, барысы да матур итеп җырлашып утырдылар. Ә Нурислам исә гел карточкага төшереп йөрде. Ләкин алар берсе дә сакланмаган. Улылар таралышкач, яшьләр вечерга калды. Җырладык, биедек, назалы һәм бармак уеннары уйнадык. Егетләр инде шашка, шахмат, домино, бильярд уйнадылар. Вальс башлангач, кунак егетенең берсе мине биергә чакырды. Ә мин төрле сәбәпләр табып, аның белән биергә чыкмадым. Ул егет Нурислам иде. Клубны бикләргә дип ачкыч белән йозакны алып ишектән чыгуыма, егетнең икенчесе әйдә үзем булышам дип яныма килде. Тиз генә бикләдем дә урамга чыктым. Анда авылга кайткан беренче машина тора иде. Ришат машинаның алдагы ишеген ачып куйган. Әйдә үзем узатып куям да дип утырырга куша. Бик озак бәхәсләшеп торганнан соң ризалаштым. Курка гына кереп утырдым. Авылга беренче кайткан машинага да беренче булып утыручы мин идем. Мин кереп утыргач, Ришат бик сөенде инде. Өйгә кайтып җиткәнче үзенең хыялларын сөйләде. Өйләнергә кайтуларын, бик яхшы итеп туй ясап, аннан соң машина белән ял итәргә барачакларын әйтте. Инде кайткач, өйгә керим диеп ишекне ачарга уйладым, ләкин ача алмадым, ишек бикле иде. Ришатның миңа әйтәсе сүзләре булган икән. Мин сине бер күрүдә ошаттым. Сиңа өйләнәм. Син минем хатын булачак кеше. Рәхәттә генә яшәрсең, киреләнеп йөрмә. Әйбәт кенә очрашып йөрик тә, өйләнешик, туйлар ясыйк, аннан ял итәргә китәрбез диде. Мин бу сүзләрне әнием Миннегөлгә сөйләдем. Беренче очрашкан, танышкан, озаткан көнне үк шундый сүзләр ишеткәч, мин куркып калдым. Ришаттан качып йөрдем. Әнием үзенең яхшы киңәшен бирде. Кызым, нәселләре бик әйбәт, очраш син Ришат белән диде. Рафыйк абый да Ришат әйбәт егет дип ризалыгын белдерде. Камил абый да Германиядан кияүгә чыгуыңа мин каршы түгел дип хат язды.
Мин киреләнеп, очрашудан качып йөрсәм дә, Ришат үз сүзендә тора торган кеше булып чыкты. Берничә көннән соң машина тагын клуб янында мине көтеп тора иде. Нәзилә белән Рафил дә бар янында. Ришат алда үзе янындагы ишекне ачты да: "Әйдә, бергәләп урам әйләнеп кайтабыз. Сине өеңә озатабыз", ди. Нәзилә белән Рафил дә мине көйлиләр. Алар да булгач, кереп утырдым инде. Шул кичне тыныч кына сөйләштек. Ул Нурисламның Зөлфиягә өйләнәсен әйтте. Никахларына синең белән менәбез диде. Әти-әнигә әйтеп куярга кушты. Ришатның әнисе сайлауда мине күреп бик ошаткан. Һәм улым авылда бик матур, акыллы кыз бар, клубта эшли. Миннебай кызы, сиңа шул кыз бик әйбәт булыр иде дигәч, нәнә мин шуның белән йөрим бит инде, шуңа өйләнәм дигән Ришат. Ришат мине сорарга чыккач, Рәзилә үзе риза булса, без каршы килмибез дип җавап бирделәр. Әтием дә, әнием дә. Мин дә риза дидем. Гөрләтеп 3 көн туй ясадылар. 2 ул, 2 килен бер үк көнне. Авылда мондый зур яхшы туй беренчесе иде. Аннан соң Ялтага ял итәргә бардык. Илебезнең нинди бай, нинди матур икәнлегенә сокланып, бик яхшы, рәхәт, күңелле ял итеп кайттык. Авылда бераз торгач, Себергә Чукоткага юл тоттык. Барып, җитеп урнашкач, Ришат үз эшенә кереште. Үзебезгә үй сатып алдык. Берничә айдан мин дә эшкә урнаштым. Чын гаилә тормышыбыз башланды. Икебез дә суткалап эшлибез. Бараниха поселогындагы тормышка, кешеләренә ияләшәбез. Анда илебезнең төрле җиреннән җыелган халык яши. 1975 елның 23 июлендә өйләнештек. 1976 елның 17 декабрендә мәхәббәт җимешебез, беренче балабыз, кызыбыз Гөлнарабыз туды. Бар дөньябыз яктырды, өебезгә шатлык тулды. 1981 елның 1 сентябрендә икенче балабыз, улыбыз Рәзил туды. Тормышыбыз тагын да ямьләнде. Гөлнара кызыбыз безнең зур ярдәмчебез, энесе Рәзилне бик ярата, карарга булыша. 1987 елның 15 декабрендә 3нче балабыз, улыбыз Рушаныбыз туды. Гөлнара кызыбыз белән Рәзил улыбыз бик сөенделәр, энеләре булу белән гел янында булдылар. 1992 елның 16 августында Айнурыбыз туды. 3 балабыз да, үзебез дә бик шатландык бу вакыйгага. Балаларыбыз детсадка йөрделәр, аннан мәктәптә укыдылар. 1993 елда авылга бөтенләйгә кайтып урнаштык. Балаларыбыз дүртесе дә зур уку йортларында укып, дипломнар алдылар. Гөлнара кызыбыз инглиз һәм рус теле укытучысы, музыка белгече. Хәзер дә авылда үз һөнәре буенча эшли. Кияүдә бер кызы Нурания, бер улы Нуршат, алар да инде мәктәптә укыйлар. 3 улыбыз актерлык профессиян үзләштерделәр. Бүгенге көндә Рәзил улыбыз өйләнде. Бер кызы Камилла, бер улы Кәрим. Камилла кызыбыз суда yüзү буенча мастер спорта международного класса дигән исем алды. Ура! Молодцы. Рәзил улыбыз Чаллы театрында әйдәп баручы актерларның берсе, озак еллар шунда эшли. Рушан улыбыз да өйләнгән, Казанда яши. Султана исемле кызы бар. Хәзерге көндә Айнур улыбыз белән туйлар, юбилейлар, мәҗлесләр, корпоративлар алып баралар. Айнур улыбыз абыйсы Рәзил белән 8 ел Чаллы театрында эшләде. Бүгенге көндә авылда авыру әтисен карый. Минем яраткан ирем Ришатыбыз армияда хезмәт иткәндә, меңәрләгән солдатлар арасында чаңгы ярышларында гел беренче урынны алган. Кул көрәшләрендә дә гел җиңүче. Сабан туйларында бер юлы 2 чәнки бармакларында 32 килолы герләрне чөеп кенә йөртүче. Уста гармунчы, җырчы, биюче, ярдәмчел, юмарт,
Тормышны яратучы, барыбызны да яратып яшәүче Ришатыбызны туган көне белән котлыйбыз. Иң зур өметебез, теләгебез сәламәтләнеп, үз аякларына басып, рәхәт тормышта шатланып яшәгәнен күрү. Барлык балаларыбыз, аларның парлары, оныкларыбыз исеменнән котлаучы бердән-берең Рәзиләң. Шушындый яхшы егетне тудырып, үстереп безгә биргәннәре өчен Ришатның әти-әнисенә Шәрифулла һәм Мәрьям бикәгә рәхмәтләребез чиксез. Улыгыз Ришат белән горурлана аласыз. Бик намуслы кеше үстергәнсез. Мин киленегез Рәзилә дә сезгә чын йөрәктән һәрвакыт әти-әни дип дәшә идем. Рәхмәт сезгә. Мине улыгызга тиң пар итеп сайлап алганыгыз өчен. Үземнең әти-әниемә дә рәхмәтем чиксез. Ришатны кабул итеп алганнары өчен. Без әле дә бергә, без әле дә матур, тик сәламәт кенә булайык. Мәрьям әни, син мине бик яраттың. Балалар да Рәзиләгә ошап тусыннар дидең. Үзебезнең балаларыбызга, гаиләләренә, оныкларыбызга, 5 туганыма духовный, материальный, моральный барлык ярдәмнәрегез өчен чиксез рәхмәт. Ришатымның туганнарына да рәхмәтем зур. Гел хәл белеп тордылар. Акчалата да ярдәмнәре булды. Барлык безгә ярдәм иткән кешеләргә, врачларга, барыгызга да рәхмәт. Иң зур байлык сәламәтлек. Мин барыгызга да сәламәтлек телим. Быел 2025 елның 23 июлендә безнең Ришат белән өйләнешкәнгә 50 ел була. Алтын туебызда икебез бергә тормыш вальсын бирбез дигән өметем зур. Рәхмәт әти-әниләребез, рәхмәт Аллаһым. Рәхмәт Ришатым булуың өчен, безнең белән яшәвең өчен, тагын бер кат туган көнең белән. Dünyanın azın, koyaş dolu yazın, etibarı seni de duyaman. Üsüp etsem de min senin koşağında, dolaşakka koytkan bulaman. Dayanır Jilken barın, durmuşumda harşa sizemen. Öteken yıllar etti, kalgan yokşuluğa, qaytarasın siğa bilemen. Başkaşı, ılı canlı tabip, dişilikli kişi, uyatuşu metşatıkası, dayanır daytırıp, adicilken barın, durmuşumda harşa sizemen. Öteken yıllar etti, kalgan yokşuluğa, qaytarasın siğa bilemen. Ришатның туган көненә. Туган көнең белән котлап телибез сиңа бәхет. Элеккечә каршы ал син, безне аякка басып. Яңа елда туган көндә сәламәтлек китерсен. Рәзиләң яныңнан китми, бик бәхетле кеше син. Хәзер өйдә ял итәсең, гаиләң, балалар белән. Гомер уза инде диләр, узмый ул яши белсәң. Юк бар борчуга бирешми, шатлансаң, шөкер итсәң. Бие, җырла, шаярда син, яшә изге теләкләр белән. Салих апайым. 25 ел, январь.
эш белән һәм матур гамәлләр белән, матур мизгелләр белән тормышыбыз үрелеп барсын һәм әлбәттә һәр көнгә рәхмәтле булып яшик. Менә бүген иртә белән уянганбыз икән. Бүген кемдер туган көн бәйрәмен каршы ала икән, димәк бу кеше чынлап та бәхетле. Тагын бер бәхетле тамашачыбызны бәйрәме белән котлабызыйк әле. Күкмара районы Вахит авылында яшәүче, уен, көлке, җырлы, моңлы тормыш яратучы Фәхретдинов Ришат Шәрип улы 9 гыйнварда үзенең туган көнен билгеләп үтте. Аны гомер бәйрәме белән котлап, нык сәламәтлек, алдагы якты тормышка ныклы ышаныч, омтылыш, һәр мизгелнең, һәр туар таңның кадерен белеп, шатлыкта, моллыкта, тигезлектә, яратуда, хөрмәттә озак яшәвен телибез. Гөл шатланып яшә, хәсрәт күрмә, тыныч булсын һәр чак күңелең, бәрәкәтле матур тормыш сиңа, кояшларга тиңе гомернең. Иң изге теләкләр белән аны яратып яшәүче тормыш иптәше Рәзилә, балалары Гөлнара, Рәзил, Рушан, Айнур, кияүе Рамил, киленнәре Зинфира, Алина, оныклары Камилла, Кәрим, Нурания, Нуршат, Султана, үз туганнарда якын күрүче тормыш иптәше Рәзиләнең туганнары гаиләләре белән бергә Камил, Рафиq, Рәйсә, Рауилә, Рөстәм тиз генә терелеп, алтын туйыгызда биеп йөрүеңне күрергә телибез дип язалар. Қолларында көкке ұшуларым, жилкәсендә туйган рәхәтлек. Истән чыкмас хисләр, күңел канатлары, әти сиңа мин мең рәхмәтлек. Бәхет кайда дисәң, әти кочагында, жылы карашында тинең. Мәхәббәтле дөнья, мәрхәмәтле дөнья, син төзегән дөнья, әтием. Гомер узган саен якын миңа әти, уйларымда аңа эндәшәм. Тормышымда минем ышанычлы терәк, әти сүзе, әти киңәше. Күз яшьләрең безгә күрсәтмисең, әти, сыкранмыйсың, әти, язмышка. Сиңа сыйынганда җил давыллар тына, ямыз дәләсыман тормышка. Йөрәгеңдә әти, синең дөньяга матурлыкка ашык күңелең. Синең белән әти, без канатлы кошлар, мәңге өзелмәсен гомерең. Гомер узган саен
Başımda benim ışanışlıdır Hadi sözü edik güneşi Durmuşumda benim ışanışlıdır Hadi sözü edik güneşi Бәхеттә, шатлыкта, исәнлектә, саулыкта яшибез без бергәләшеп, тазалыкта, байлыкта. Чукоткада яшәгән вакытта Ришатымның туганнарын да үзебезнең янга чакырдык. Анда пропуск булганда гына кертәләр. Без Ришат белән вызов ясаттык. Бер-бер артлы энеләре Рафил, Рифкат, Максут килделәр. Эшкә урнашырга да булыштык. Ришатның дуслары аша Рафилне старательский артельгә, Әнзияне мин Урска конторага урнаштырдым. Алдан сөйләшеп куйган идем. Әнзия килгәч үзем алып бардым конторага. Рифкат белән Максут Нурислам белән Ришат абыйлары янына автобуска эшкә урнаштылар. Ул вакытта автобусникларның бригадиры Нурислам абыйлары иде. Бик дус тату яшәдек. Отпускага кайтканда, машиналар алганда акча бирә идек. Бездән ярдәм сораган кешегә көчебездән килгәнчә булышырга тырыштык. Ришатым туры сүзле, намуслы, эш сөючән, ярдәмчел, шаян, үзе сипкелле, үзе бик сөйкемле егет. Кадерлем, син безгә бик кирәк. Без барыбыз да сине бик яратабыз һәм бер гаилә булып яшәвебезне мәңгелек тормышта дәвам итәбез. Син көчле рухлы, сабыр булып, елмаеп яшәүче кеше. Бар көчеңне җыеп торып баста, ышанычлы адымнарың белән алга атла. Ә без, мин, балаларыбыз, аларның парлары, оныкларыбыз һәм мин Рәзиләң тагын бер кат. Синең белән мәңгегә бергә янәшәңдә атларбыз. Гомер үтә димә, бер дә башың имә, кадерлем. Иң изге теләкләр белән безнең, үзебезнең гаиләбез. Әле күп еллар туган көннәрең белән котларга насыйп булсын. Тормыш шундый матур, шундый рәхәт, шатлыклы, озын гомерләр барыбызга да. Рәзилә апаем һәм, ничек мин әйтәм инде, двоюродный жизни. Рауилдән дә бик зур котлаулар. Рәхмәт бик зур кунакка килгәч, бик тәмле эш-пошмакларың өчен. Үзеңнең яраткан кеше белән рәхәтләнеп яшәгез. Рәхмәт бик зур, Рәзилә апай. И сейчас вашему вниманию будут представлены номера, посвященные этой важной и значимой теме. Солдатка китә егетләр. Нурания Низамиева. Кукмара районы. Вахит. Солдатка китә егетләр. Солдатка китәләр егетләр. Барысы да арыслан кебекләр. Гармунчы сыздырган көйләрдә ничаклы хыяллар, өметләр. Солдатка китәләр егетләр. Колалар җанкайлар, киленнәр. Колалар бу җылы кочаклар. Колалар бу кайнар иреннәр. Солдатка киткәндә егетләр урамда җигүле пар атлар. Бирәсе вәгъдәләр бирелгән. Көтәрләр җанашлар. Солдатка китәләр егетләр. Урамда кыңгыра моңнары. Озата ватанын сакларга зур авыл лаеклы улларын. Солдатка китәләр егетләр. Егетлек киселмәс кырларда. Тыныч бул, зур авыл, зур завод. Бу ирләр посларда торганда. Нурания Низамиева награждается дипломом лауреата первой степени в номинации «Художественное слово».